Менә бу бездә озакка бара микән бу кешенең башын катыру, балаларның җафала. Файдасымы элекке укыту тәртибе җайлы булганмы, хәзергесе әйбәтме? Менә шуңа җавап. Бу рәхмәт соравыгыз өчен. Бу ЕГЭларны хәл итү дип әйтик инде, ЕГЭларны кертү, уздыру бездән тормый бит инде. Анысы менә без уздырасыбыз килми дип кенә уздыра алмыйча кала алмыйбыз дип әйтәсем килә. Менә Ә инде менә файдасы ягыннан караганда, 11 сыйныфка беренчедән әйтергә кирәк, тугызны бетергәннән соң унынчы класска калган балалар саны тугыздан соң яртысыннан да әзрәк бала кала. Бу инде чынлап та менә ЕГЭ бирергә теләгән, шушы ЕГЭ бирә алган һәм шушы ЕГЭ нәтиҗәләре белән укырга керергә теләгән балалар була безнең. Әйтик, бала математика, физиканы ярата икән, ул инде мәҗбүри түгел бит физикадан ЕГЭ бирү. Әгәр дә ул аны ярата икән, чынлап та укып бетергәчтен укырга кереп, ниндидер шундый институтка керергә тели икән, белгеч булырга тели икән, ул физикадан имтихан тапшыра да, аннан соң баллары әйбәт булса, ул бюджетка җайлы гына укырга керә ала. Шуның өчен менә ул яктан караганда бу балалар өчен бик отышлы. Ник дигәндә, элек бит инде менә без, мәсәлән, бер 11-не бетерә идек тә, имтихан тапшырып, университетка укырга кергәндә имтихан тапшыра идек һәм имтиханнар бөтен университетта да бер үк вакытта була иде. Мәсәлән, мин педуниверситетка барып имтихан тапшырдым. Әгәр мин анда керә алмасам, мин инде уже икенчесенә барып имтихан тапшырып карый алмый идем, чөнки анда уже имтихан вакыты беткән була иде. Ә менә монда бала имтиханын тапшырды. Имтиханны тапшырганнан соң, ул аның нәтиҗәләрен җибәрә ала биш институтка. Биш институтның өчәр факультетына 15 җиргә килеп чыга. Шуннан анда башка балалар да җибәрәләр. Шуннан ә бюджетка алалар, әйтик, анда 20 я 30 кеше. Әгәр ул бер институтка бюджетка үтми икән конкурс буенча, ул үтәргә мөмкин икенче икенче институтка, өченчесенә үтәргә мөмкин. Баланың мөмкинлеге укырга керергә бюджетка күбәя бу очракта. Менә шуныңа күрә бу яктан ул отышлы. Чынлап та укыйм, чынлап та менә институтка керәм дигән балалар өчен. Әгәр инде әйткәнемчә, әгәр дә элеккеге система булып, ул, мәсәлән, математика факультетына укырга керергә тели икән, КФУга, барды, биреп карады, ну, экзаменнары башкаларныкы әйбәтрәк булып, ул уже керә алмады. Ну, ул, әгәр дә шул ук вакытта барган булса, әйтик, анда КАИга, КХТИга, бәлки укырга керә алган булыр иде, ну, имтиханнар вакыты үткән. Шуңа күрә ул яктан караганда укыйм дигән балаларга менә бу ЕГЭларның ЕГЭ булу миңа калса отышлырак. Менә мин үзем элеккеге вакытта укыган кеше бит инде, хәзерге белән чагыштырам да, хәзерге шикелле ЕГЭ системасы белән укырга кергән булсаң, җайлырак була иде икән дим. Уже укырга кая керәсеңне беләсең, уже балларың бар. Син унынчы класстан ук әзерләнәсең ЕГЭга. Аның якынча сораулары да билгеле. Нәрсә буласы да билгеле, структурасы бит билгеле. Менә хәзер сезнең әз генә сүзегезне бүлеп әйтәсе килә, мин 66 нчы елны мәктәп бетергән кеше идем. Татар телендә укыдым мин Икшермә мәктәбендә. Аннан соң инде дөрес әйтәсез, Фәсәлип, төрле кешеләр төрлечә предметлардан развитие алалар. Кемнәрдер гуманитарный фәннәрдән, кемнәрдер теге техник фәннәрдән, техник фәннәрдән инде төгәл фәннәрдән, математика, физика ниләрдән. Но бүгенге көндә, бүгенге көндә бу ЕГЭ системасы белән экзамен бирү, мин үземнең аңлавым буенча, балалардагы уйлау сәләтен бетерде. Практически балалардагы соображение калмады. Ә сезнең күзлектән чыгып караган вакытта дөрестән дә мин дә килешәм. Чөнки кешенең әгәр дә сөйләм теле булмаса, аралашу дәрәҗәсе түбән булса, фикерләү булмаса һәм нинди дә булса килеп туган ситуациядән чыгу юлларын таба алмаса, бу очракта инде күрсәтә дөрестән дә баланың, кешенең, шәхеснең белем дәрәҗәсе түбән икәнлеген. Максим Ильич менә соңгы фразаларында әйтеп китте ул, ГАИ хезмәткәрләре ничек итеп имтихан алалар, бүгенге көндә балалардан имтихан алу формасы шундый. Өч бер сорауга өч җавап куелган икән, шуның арасыннан сайлап аласы да төртәсе. Ләкин тормышта менә баскычтан, бусагадан атлап чыгуга шушында килеп туган ситуация белән Очрашкан вакытта йөзгә-йөз монда нинди дә булса өч җавап куелмый һәм монда төртеп тә булмый. Монда инде таянырга кала бары тик үзеңнең алган белемеңә, фикерләү сәләтеңә, тормыш тәҗрибәңә таянырга туры килә. Менә шушы әйбер безнең дөрестән дә белем алучы, алга таба безгә ышаныч белдерүче, без өмет баглаучы балаларда бу әйбер җитенкерәми. Кемнең дә булса, нинди дә булса фикере ничегрәк бу күренешкә дип сораган очракта балаларда бу бик бу моңа сорау җавап бик сай алына. Тирәнтен ниндидер үзләренең чынбарлыгында күз алдына китереп, үзе ничек итеп ул аны тасвирлый һәм инде ул аны ничек күз алдына китерә, бу турыда тулы җавапны алу мөмкин түгел. Бары тик менә бүгенге көндә тестка җавап әзерләгән шикелле форматта гына алардан җавап алына. Бүгенге көндә балаларга җитми уку, өстәмә дәресләр күп, шөгыльләр күп. Балаларны элеккеге менә үзебезнең мисалдан алып карасак тагын, без иртәнге сәгать 8-дә, ну, тәрбия сәгатьләре 8 яртыдан башланса, сәгать 2-дә дәресләр бетеп, инде без кайтып өйдә бер кат әле әти-әнигә булышып, кабаттан инде кичке якларда түгәрәкләргә җыела аладыр. Ә без бүгенге көндә менә үзебезнең балаларны, оныкларны дип әйтик инде, күрә алмыйбыз көн дәверендә. Алар иртән 7-дә чыгып китсәләр, кичке 7-гә кайтып керә аламы юкмы әле. Ул шул вакыт эчендә алар инде өйдә була алмыйлар. Монда бердән эшнең мәшгульлек ата-ананың эштән аерыла алмый, икенчедән бала менә шушы белем бирү учакларыннан шушы расписаниесе аның аннан аерыла алмый. Һәм кичке якта күрешә ата-ана белән бары тик дәрес хәзерләгән вакытта. Ә дәресне әзерләү, белгәнебезчә, шушы кертелгән система аша ул инде дәресне җавап бирергә тиеш була. Чөнки аңа балага куела шушындый таләп. Дөрестән дә тулаем дәрәҗәдә хупламыйм, ләкин үз уңай яклары дип әйтергә кирәк. Менә Ранада килгән вәкил әйтеп күрсәтте. Аның бүгенге көндә уку йортларына керү, белемне бу очракта мин әйтер идем, алдан төпле анализлый ала торган, үзенең җавабын бирә ала торган, фикерли ала торган шәхес тәрбияләргә. Аннан соң гына инде менә бу анкета системасын, тест системасы дип әйтик, ЕГЭ системасын имтиханнарын тапшырган вакытта кулланып, югары уку йортларына кергәндә файдаланырга ярыйдыр дип. Аның өчен инде әлбәттә менә мин инде үземнең яктан эшемә, турыдан-туры эшемә бәйле рәвештә әйтәсем килә. Бүгенге көндә без моннан 10 ел элек газета, Саба таңнары газетасын яздырадыр идек 3500, 4000-гә якын. Төрле вакытта төрлечә буладыр инде. Менә бүгенге көндә без 3000, 2300 данә яздырабыз район буенча. Бүлеп карасаң, бу бик түбән. Карыйбыз икән, балалар журналлары, китап, газеталары буенча шулай ук саннар бик түбән. Мин әйтмим, баланың бүгенге көндә аңа нагрузка зур. Белем бирү учакларында бирелә торган аларга куелган максатлар, бурычлар, дәресләр, менә аларны үтәү өчен аларга вакыт та җитеп бетми. Китап инде әз укылса да, ләкин менә мондый гади генә әйберләр. Хәтерләсәгез, безнең бит тәрбия сәгатьләре баша, дәресләр башланып китә ди тәрбия сәгатеннән. Беренче булып без аладыр кулга республика газетасына, район газетасына алып, аннан әзме күпме яңалыкларны укыйдыр идек. Бүгенге көндә әгәр дә без балалардан сорыйбыз икән, менә кемнәр мәктәпләрдә дөрес мөмкинчелекләр артты, зурайды хәзер. Әйтик, балалар чыгып китәләр төрле түгәрәкләргә, шөгыльләнәләр, аларга автобусы да мөмкинчелек тудырылган, түлисе дә юк, баралар, шөгыльләнәләр, мөмкинчелекләр зур, элеккеге шикелле түгел. Хәтта алар мәктәпкә бару, кайтуны да шушы транспорт белән хәл итәләр. Менә ләкин бит аның белән генә эш бетми, бала монда барды да кайтты белән генә түгел, ә нәтиҗәсе. Ә хәзерге көндә балалар өйрәнә тест бирер өчен. Минем ике кыз бар, берсе укый. Алар уже беренче класстан әзерләнәләр ЕГЭга. Мышление, белмим инде, ул образование ераклап бармый. Аны бөтен кеше признавать, аны укытучылар да белә, укытучылар гаепле түгел. Шундый көчле укытучылар, шундый молодцы, менә без комитетка барабыз, анда бөтен проблеманы еш әйтәләр мәктәптә. Безнең комиссияләр менә постоянно булып тора, анда төрле-төрле органнардан да киләләр, авыр теге, авыр семьялар бар, төрлесе бар. Аларга ярдәм итәләр, матди яктан да теге, любой яктан инде, мин Саба гимназиясе буенча әйтәм. Белемне дә бирәләр. Но белемне укытучыны да оценивать итәләр менә шул ни белән. ЕГЭ белән. Алар бер шәп тә алмый. Раз ул килгән икән Министерство образованиеда. Безнең районда бер кая бара алмый, Татарстан районында да бер кая бара алмый. Куелган ЕГЭга әзерлисез, ЕГЭ балларыгыз белән Татарстанны оценивать итәбез, Сабаны оценивать итәбез, мәктәпне, укытучыны. Аның ни? Мин аның ЕГЭсына каршы түгел, ул действительно укырга керү буенча бик яхшы. Менә без укып бетергәндә, монда укырга керәсең икән, керә башласаң, блат кирәге юк, акча кирәге юк. Хәзер ЕГЭ баллары белән, пожалуйста, биш җиргә бир, берсенә барыбер алалар. Менә иң уңайлы нәрсә Ниме? шушы инде. Бик уңайлы. Ну, ну бит белемне биреп буласыз совет укуы. Менә безне укыттылар совет ни белән? Технологиясе дип әйтимме соң, тәртибе белән. Монда бөтен кеше совет чорында укыган бит. Безгә дә шул белемне бирделәр, миңа ЕГЭ эләкмәде. Безгә сөйлиләр, һәм без үзебез сөйлибез. Ә бүгенге көндә менә мин кызны сөйләтергә тырышам инде. Сөйләм телләре юк. Минем тещам укытучы име, Наиля Накипина гомер буе укытты. Һәм пенсиягә чыкты. Кызны шул подтягивать итәргә булышырга сорыйбыз име. Ничәтәсең ди, менә белемне ничек бирәләр? Ничек бирәләр? Аларда да шундый. Сөйләтмиләр балаларны. Сөйләм юк. Әнә шул АБЦ или 1 2 3 не сөйлисе. Белемне бирсеннәр СССРдагы шикелле, каршы түгел бит. И ахырдан белемнәре рас бар икән, ул ЕГЭны бирә ала дигән сүз бит инде. Ә моны уже изначально беренче класстан, менә теге 11гә хәтле, 11 ел буе АБЦны башкаларга өйрәтәләр. Ансы дөрес түгел. Менә мәктәпкә килгәндә, безнең менә 20 ел булган укып бетергәнгә, ул җир белән күк арасы шикелле. Андагы нинди генә фәннәр юк име, нинди генә теге факультативлар, әле бушка ул. Нинди генә ни юк, анда ашау, ул столовыйлар, инвентарь, бөтен нәрсә бар, компьютерлар. Безнең теге класста теге 6-7 компьютер, 20 балага, теге алмаш-тилмәш кереп итәйек. Әле 20 ел элек кенә ул. Бөтен нәрсә бар ул яктан. Укытучылар да көчле. Но алар рамкадан чыгып китә алмыйлар. Это понятно. Татар теленә килгәндә, ЕГЭны без беренче табу, татар теленә килгәндә, бусы уже өйдән бара инде. Өйдә сөйләшергә кирәк. Опять-таки, татар телен өстән бетерделәр. Вот менә Всё, хәзер өстән кисеп куйдылар татар телен, ниме? Кушылып китик әле. Татар теленә шуны ЕГЭны сөйлим. без бер җир алмыйбыз. Аны Татар телендә бүгенге көндә өстән уже кабул ителде, безнең бөтен фәннәр рус телендә бара. Татар телен укыталар, ул безнең факультатив бит ул булып бара микән инде, ул өстәмә фән генә булып бара ул. Балалар укый аны. Опять бер эш таңлыйбыз. Монда теге башта шар жарып, дау, дау итеп, кычкырып нитәсе. Хәзер бетте, принимать иттеләр ул законны. Без аны только шулай итеп укыячакбыз. Кызганычка каршы. Чөнки ата-аналар кул куйган бит инде. Ата-аналар кул куеп итә бит. Хәзер Ә бүтәнчә укып булмый. Куярга мәҗбүр иттеләр. Ата-аналар белән эшләү ничегрәк менә? Ата-аналар белән эшләү дә бик әйбәт. Аллага шөкер. Ничек итеп эшлисез? Без постоянно җыелышлар җыеп торабыз мәктәптә. Ата-аналарны җыясыз. Балаларыгыз егет бирмәсә, менә сезгә дип Алар ничек реагировать итәләр бу нәрсәләргә? Реагировать дип нәрсә эшләп була бит аны? ЕГЭ, менә ЕГЭ буенча нәрсә эшләп була? Һәр хәлдә аларны убеждать итәргә кирәк бит, гариза бирү мәсьәләсендә. Русчага, татарчага турында. Какой-то убеждение. Русча, татарча юк бит инде. Белемне бирәләр сиңа уже русча. Русча гына бит инде. Русча Татарча белемне белем бирү бирәләр. юк бит инде. Син факультатив сайлыйсың. Менә татар гариза бирдерәләр соң алайса. Татар телен сайларга кирәк, татар телен укырга кирәк бит. Хәзер аны да, а? Гариза яздылар. Шулай бит инде. Татар Минем балам русча укытыгыз дип яздыралар аны. Во, во, ничә бала язды? Родной язык русский булгач, чак син татар теле дип. Родной язык татар телендә бар, укыталар, Аллага шөкер. Әгәр дә алай дип яздырмаса, менә болар әйтә, ник алай дип яздырмадың ди. Чөнки тегеләр моңар әйттеләр, ник алай итеп яздырмыйсыз ди. Менә татар теле буенча без ничә сүз әйтим әле. Безнең Татарстан Республикасында менә башка районнар белән чагыштырганда, безнең районда татар теле иң күп сәгать укытыла. Ул бернинди факультатив та түгел, кружок та түгел, чып-чын дәрес буларак Сайлап алдылар бу кеше. 5-6 сәгать башлангычта укытыла. Ул бу безнең районда гына шулай. Безнең районда 21 мәктәпнең 14-тә татар мәктәбе, 14 мәктәптә татар мәктәбе санала, бөтен анда менә 5-6 сәгать укый башлангыч. Югары класслар 4-5 сәгать укый атнага. Бу бик зур саннар. Ә инде рус мәктәпләре, менә безнең рус калган мәктәпләр, рус мәктәбе 6 була инде алар. Гимназия Шәмәрдән, сәләтле балалар мәктәбе, аннан соң Иштуган, Икшермә, Лесхоз. Сабак белән Шәмәрдән Тоташма. Анда башлангычта 4-5, югары сыйныфларда 3-4 сәгать татар теле һәм әдәбияты укыйлар. Бу безнең районда гына шул саннар. Башка районнар, менә мин бит инде Алексеевскийлар, башкалар белән дә сөйләшәм. Алексеевскийда хәтта башлангычта 1 сәгать калды бит Ләйсән дип миңа шалтыраталар. Нишләргә дип татар теле укытучылары. Менә шушында бер генә сорау бирим әле. Ә бездә 4-5 Бер генә сорау бирим зур әле. сан. Юк, менә бу артык сәгатьләрне Саба районында гына дип. Ә бына кем финансировать итә соң бу сәгатьләрне? Алар бит программага кертелгән башка предметлар шикелле үк. Шулар, әгәр дә татар теле укытай, сайлап алу өлешендә. Менә безнең ничәдер сәгать бирелә. Атнага ничәдер сәгать әйтик, 30 сәгать укыта алалар бер класста. Шуның 5-6 татар теле икән, калган предметларга башкалары. Менә башка районнарда кемнәр татар телен әз укыта, алар татар теле исәбе урынына укыталар рус теле күбрәк. Ә безнең районда менә шундый күп сәгать укытыла. Бу башка районнарда бер кайда да моның кадәр сәгать юк. Башка районнарга шуңа күрә мин моны кычкырып әйтергә дә куркам. Монысы бер. Аннан соң икенчедән татар телен сайлау буенча менә хәзер Татарстанда шундый закон чыкты. Ата-аналар теләсәләр укыталар татар телен, теләмәсәләр укытмыйлар. Шуның өчен гариза язалар. Менә минем балам туган тел буларак татар булсалар да, рус телен укытсын дип гариза язалар. Әгәр татар телен телиләр икән, татар телен укытсын дип язалар. Менә әгәр дә рус телен укытсын дип яза икән, алар татар телен бөтенләй укымый дигән сүз. Безнең районда андый укучылар бары тик менә 4000 гә якын баланың дүртесе. Алар татар милләтеннән булмаган, лесхозга кайдан да кайткан балалар. Алар татар телен укымый. Калган ата-аналар барысы да, хәтта удмуртлар да, башка милләттән булганнар да, туган тел буларак татар телен укытсыннар дип, татар телен укысын безнең балалар дип гариза яздылар. Шундый гаризаларны җыеп алганнан соң гына без аларга татар теле укытырга хакыбыз бар. Менә шундый закон чыкты. Бу да безнең районда бик зур күрсәткеч. Башка районнарда, Казаннарда инде әйтик анда яртысыннан әзе генә татар теле укый. Бөтенләй татар теле укымаучылар да бар. Шуңа күрә менә безнең районда шатланып, сөенеп әйтә алабыз, татар телен укытуга караш шундый уңай. Чөнки әгәр дә синең балаң татарча укый икән, син ата-ана менә теге сәләтле кешеләр арасына кертмиләр аны. Аның баласы татарча гына укый бит. Бездә җитәкчелек күп нәрсәне сөйли. Менә сугыштан соң булса да, Сабада өч класс ачалар ие. Берсе шуның рус классы буладыр ие. Икенче татар классы буладыр ие. Без фәннәрне татарча укыдык, нур рус классы, рус дәресе ансы үзе керә иде. Хәзер 50 елларга киткәчтен, 50 елларга киткәчтен, бигрәк тә китте ул. Әгәр дә мәктәптә бала үзләштерә алмый икән, күчми. Шәр ел беренче класста укыган балаларны да беләм мин. Чөнки аның сәләте шундый. Колак ишетми, күзе күрми һәм башка, һәм башка булгандыр инде. Ә менә әтисе бар, әнисе бар, өйдә туганнары бар. Бишенче класстан соң күчми, китә колхозга эшкә.